Исәнмесез, райондашлар. Котыру авыры булды бит инде, соңгысы бишенчесе булды. Нәрсә әйтеп китәргә кирәк, безнең район буенча барлыгы без инде елда сентябрь аенда елга бер тапкыр малларга, өй хайваннарына, этләргә, песиләргә прививка ясыйбыз. Һәм шулай ук өч, монда инде өч ай тулган эт, песине, молоднякны да прививка дибез. Аларны менә җегетләр безнең авылларда йөриләр, да прививка ясап. Шуңа цифрга килгәндә инде безнең былтыр район буенча шәхси секторда 9182 баш Сыер малына прививка ясалды, 376 баш атка прививка ясалды и 17071 баш сарыкка прививка ясалды. Шулай ук 1215 баш песи һәм 1744 баш эткә прививка ясалды. Общественный сектор хуҗалыкларга килгәндә, безнең барлыгы 34815 сыер малына прививка ясалды. Атларда 860 баш прививка ясалды. И бүгенге көндә дә ай саен нарастающий молоднякка хуҗалыкларда бу прививкалар ясалып барыла.